Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сез Мәйдан каналында лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Һәм бүген аны мин, Рәфис Калимуллин алып барам. Бер сәгать дәвамында хит парадта катнашучыларның кызыклы яңалыклары турында сөйләшәбез. Шулай ук кунакларыбыз белән әңгәмәләр дә булачак. Исегезгә төшерәм, дуслар, яраткан җырыгыз өчен Мәйдан ТВ сайтына кирип, тавыш бирегез. Лайыклы хитның кунагы шибәрдән дә шибәр, талантлы җырчы Анастасия Макарова. Привет, Настя, как настроение? Здравствуйте, все хорошо, как ваше? Отлично. Как твои успехи по изучению татарского языка и кто твои учителя? Все прекрасно. Мой педагог Резида Саляхова, это замечательная актриса татарского театра. Успехи идут вверх, так скажем. Вот. Меня хвалят за мое произношение, за мои новые знания в татарском языке, и мне это очень приятно. Ну, база татарских слов уже есть. Да, конечно. Я понимаю, о чем говорят люди, я могу ответить. Я понимаю свои песни. В каждой новой песне я, соответственно, узнаю какие-то новые слова и целиком новую историю. Настя, такой вопрос. Я слышал то, что ты держала уразу. Да. Вот скажи, пожалуйста, какие ощущения у тебя были? Ощущения были потрясающие, потому что уразу я держала уже второй год подряд. И присутствовала просто необычная легкость в теле. Я не нервничала, берегла свои эмоции. Вообще это очень крутой опыт. В одном интервью ты говорила, в творчестве не бывает конкуренции. Почему? Потому что я считаю, творчество — это проявление каждого человека. Это то, что идет из души. И душа не может конкурировать с другой душой. Настя, если бы у тебя были 20 миллионов рублей, на что бы ты их потратила? Я бы потратила их на свое развитие и на развитие своих близких. На песни, на творчество? Конечно, песни, творчество, какие-то новые хобби. Настя, какие планы на будущее? Новые клипы, новые песни? Что планируешь? Ну вообще мы планируем завершить наш сольный альбом. И, конечно же, снять на новые песни множество клипов. Настя, благодарим, что пришла. Рады были тебя увидеть. Желаем тебе больших успехов. Спасибо. Мин көтәм, очрасың юлымда. Ландышлар,
Рамиля Хайретдиновның туған яғында ол бәйрәм болған. Бәйрәмне азан белән матур гына башлап җибәрдек. Күрше авыллардан, районнардан кунаклар килде. Бик матур концерт булды. Махсус кунак булып Ландыш Ниңматҗанова чыгыш ясады. Быелгы бәйрәм аеруча матур һәм күңелле үтте диде Рамил. Азат Фазлыев иң беренче профессиональ клибын 2010 елда төшергән булган. Клип «Мәхәббәт учагы» җырына төшерелде. Аны махсус телевидение өчен әзерләдек. Артист булып булмас микән дигән идем. Булды бит. Хәзер ул вакытларны елмаеп искә алам диде Азат Фазлыев. Unutulmasın dusqay, bu yazlarını yazlarından tapqan asılarını. Benim bilen belki kavuşmazsın, tik baribir meni unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarşıya başlasan da sağınmasan irken sağınmazsın. Sen bir koyşan meni unutalmazsın.
Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarısıya başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir paşam mini unutalmazsın. Yüreğimde damır şeyden indi, düşlerime girip güldün indi. Menderlerini qablap yılamazsın, tiksin duz kaynini unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarısıya başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir kaşan mini unutalmazsın. Kışlar sıyırşıklar qaytır, olmağaçlar al şeşekler atır. Nazlarımdan kaçıp git almazsın, sen menge emini unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarısıya başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir paşan mini unutalmazsın. Alıp taşlasan da ikinci yarısıya başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir paşam mini unutalmazsın. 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 Diller Palatovanың жайы саяхатларға бай. Жай башланғаннан бирле сабан тойларда йөрибез. Сибирдә, Әстерханда, Ульянда, Мордовияда, Якутияда булдык. Моннан тыш ансамблебезнең 85 еллыгына әзерләнәбез. Яңа җырлар иҗат ителә. Юбилей концертлары декабрьдә булыр дип көтелә, диде Диляра. Sen sarı sağıştan Ağımı suğa qarab yaşa dostum Ağımı su tuğtamı ağıştan Ağırlıqtan canın sızlansa da Kişilerge qarab yılmaysin Gümür ağışından hiç tuğtama Güneline sağış dolmasın Dağlar taşlar tuğtatalmıyor Kirteler yok ağın sularga Alga qarab yaşı bilgen kişi Hiç tuğtamaz ağır yollardan Ağırlıktan canın sızlansa da Kişilerge qarab yılmaysin Gümür ağışından hiç tuğtama Güneline sağış
узган yıllardan Дәмін табып узган yıllardan Нияз Хаматшин. 20 яштан жырлай башладым. Репертуарымда татар, рус, инглиз жырлары бар. Музыкадан, жырдан башка яши алмайм. Үземдә жырлар язам ди. Үзе генә түгел, Ниязның гаиләсе дә бик иҗади икән. Хатыным рәссам, балаларым җырлый, би. Кыскасы, һәммәсе дә талантлы диде Нияз Хаматшин. Çiçekler arasından Min seni izlep taptım Bir kuruda koşuk buldum Bir kuruda yarattım Hoş ise sirin şeşegin Min seni üzüp birdim Üzüp birdim de Gözüne qarab Yaratam seni dedim Hoş ise sirin şeşegin Min seni üzüp birdim Üzüp birdim de Gözüne qarab Yaratam seni dedim İkimizning muhabbat Jeter әле гомергә Yazmışның юллары буйлап Atlasak иде бергә Хош исле сирин шәшәген Мин сиңа үзеп бирдем Үзеп бирдем дә Күзеңә карап Яратам сине дидем Canım sen ming'a kirek Bulurman har şaq direk Bari senin için gene Yana bit minim yürek Bari senin için gene Tibe bit minim yürek Hoş ise sirin şeşegin Min seni üzüp birdim Üzüp birdim de Gözüne qarab Yaratam seni dedim Hoş ise sirin şeşegen Min seni üzüp birdim Üzüp birdim de Gözüne qarab Yaratam seni dedim Üzüp birdim de Gözüne qarab Yaratam seni dedim Yaratam seni dedim Лайыклы хитта кунакта татар эстрадасының талантлы җырчысы Ләйсән Ихсанова. Сәлам, Ләйсән. Сәлем, Рәфис. Кәйфләрең ничек? Кәйфәрем бик әйбәт. Синең хәлләрең ничек? Аллага шөкер. Әле быел җиләк җыйдыңмы? Юк, өлгермәдем. Ләйсән, әйт әле. Җырчы булуның нинди плюс һәм нинди минус яклары бар? Плюс яклары, мин уйлыйм, ул гел матур. Гел образда. Аннары тамаша янына чыкканда ниндер энергия белән чыгып, дәртләнеп чыгасың. Ул ничектер бик рәхәт була. Аннары концерттан соң позитив Нотада кайтып китәсең? Әйе, нотада кайтып китәсең. Ә минус яклары? Минус якларын белмим. Минем өчен минус яклар әлегә юк. Яхшы. Нинди темага сиңа җырларга кыен булыр иде? Авыр булыр иде?
Миңа алар буларга аерылышу турында, чөнки мин үзем лирик җырчы, мингел нидер хисләр, сөю турында җырлыйсым килеп тора. Аерылышу турында бик авыр булыр иде. Ләйсән, хәзерге халәтеңә нинди җыр туры килә синең? Әйтәле. Хәзерге халәтемә бер татар халык җыры. Хәзерге вакытта бик күп татар халык фольклорына дип әйтим инде тартылам. Шуңа күрә бер шул үзекне җырлыйсым килә иде. Каз канаты дигән җыр. Хәзер җырлап бирәм. Каз канаты кат-кат була, ир канаты ат була. Каз канаты кат-кат була, ир канаты ат була. Җирләрдә бик күп йөрсәм, сөйгән ярым ят була. Җирләрдә бик күп йөрсәм, сөйгән ярым ят була. Әфәрин! Бик матур булды. Ләйсән, тагын бер сорау бирәсем килә сиңа. Бүгенге эстрадада иң популяр булган Зәйнәп, Гүзәл һәм Илсиянең нинди сыйфатларын үзеңдә булдырыр идең? Кайсы сыйфатларын? Әйтәсем килә, Гүзәл Уразова инде ул минем кичкенәдән, минем үскәндә, ул минем иң ярата торган җырчы идем. Фанаты идең инде. Фанаты. Мин аны бөтен җырларын яттан белә идем. Инде җыргына булса иде, мин аны бөтен сүзләрен дә белә идем, көйләрен дә белә идем. Хәзер мактады инде кайсы сыйфатларын? Шуңа күрә инде Гүзәл Уразованың иң беренче инде ул бик яхшы эшли, ул бик күп эшли. Тырышлыгы, аның бик җырлары мәгънәле, сүзләргә минем игътибарым күп. Чөнки сүзләр ул мәгънәле булырга тиеш, кешене уйландырырга тиеш. Яхшы. Гүзәл турында сөйләштек. Хәзер Илсиянең нинди сыйфатлары? Ул бик ачык. Илсиянең. Аның ничек русча әйткәндә стержень бар. Миңа шушы кешедә стержень булган шул сыйфаты миңа ошый. Зәйнәп апаның кайсы сыйфатларын алыр инде? Зәйнәп апа ул да миңа бик җырчы буларак ошый. Аның тавышы, аның шул кадәр матур моңлы тавышы миңа бик ошый. Зәйнәп аның иҗатын яратам. Әйбәт. Ләйсән, әйтәле, менә киләчәккә нинди планнар белән яшисең, нинди планнар корасың? Планнарым бик күп. Минем үземдә шәхси шундый бер ежедневнигым бар. Анда менә инде язылган бөтен планнар. Планнар бик күп, бик масштабный дип әйтим инде. Зур сәхнә, гаилә, минем бала үсә, кыз 4 яшь. Баланы да эстрадада күрәсе килә, үз тартылса, бөтен көчемне куеп балага да булышырмын. Ләйсән, сине күрүебезгә бик шат идек. Сиңа уңышлар киләчәктә. Хәзер җырга күчәбез. Bugün eniktir ür yana, sihirli
Яшь җырлы гаилә Лия Шамсина белән Артур Маузер өр-яңа программа өстендә эшләүләрен дәвам итә. Көндә диярлек репетиция ясыйбыз, җырларны туплыйбыз. Инде көздән Татарстан һәм Башкортстан буйлап гастрольләргә чыгачакбыз, Аллаһ теләсә, диде Лия Шамсина. Зал тулы тамашачылар һәм көчле алкышлар телибез. Şemsinmi, şemsinmi, qoli süngen yürekne, süngen yürekne. Nega şemsinmi, şemsinmi, şemsinmi. Kilele kirele, Kur'an'e. Jarım, jılıp birsin, üşütürse. Titrendirse de, jir silkinse de. Tokta, hayırlısı deyip yılmay. Dünyada şemsinmi, şemsinmi, şemsinmi. Qoli süngen yürekne, süngen yürekne. Nega şemsinmi, şemsinmi, şemsinmi. Kilele kirele, Kur'an'e. Kilele kirele, Kur'an'e. Üşan, bir şey hisler yuqqagına. Mağna izlagis her bir minutda. Qo'rqma, baxt qoplar zo'r to'lqinday. Dünyada şemsinmi, şemsinmi, şemsinmi. Qoli süngen yürekne, süngen yürekne. Nega şemsinmi, şemsinmi, şemsinmi. Kilele kirele, Kur'an'e. Kilele kirele, Kur'an'e. Айрат Ганиев Кыргызстанның Ош шәһәрендә узган Сабан туенда чыгыш ясаган. Анда яшәүче милләттәшләребезгә матур бәйрәм оештырдык. Аларны татар халкының мәдәнияте, сәнгате, гореф-гадәтләре белән таныштырдык. Кыргызстаннан бик матур хис кичерешләр белән кайттым, диде Айрат Ганиев. Sina bulgan hislarimni ko'zlarimdan anglarsan. Muhabbatning yolqinida mening bilan yonarsan. Yanashimda sen bo'lganda men jirdayin kuchlisi. Biyiklarda qanotlar sizib chorg'ada san'atli. Nozga to'lgan qarashlarim yanisi yashag'ima. Baxt tilashuvchim bo'lib zinhor sen yashagina. Nozga to'lgan qarashlarim yanisi yashag'ima. Baxt tilashuvchim bo'lib zinhor sen yashagina. Kerak deysan azirman men ko'chirerga tog'larni. Yaraton qishqirarga yondiratib shihonni. Yosib tepgan yuragimni yo'q bir sendan boshqa. Tashlamada alıştırmam seni bir qachon yodqa. Nozga to'lgan qarashlari yanisi yashag'ima. Baxt tilashuvchim bo'lib zinhor sen yasha.
Күзләремнән аңларсың Мәхәббәтнең ялкынында минем белән янарсың Янәшәмдә син булганда Мин җирдә иң көчлесе Биекләрдә канатларсыз Ошарганда сәнәкләр Эк, җиләкле җәйләрнең оныталымамын ямен, дип җырлый җиләк җыя Фәнзирә Хаюмова. Без Пермь төбәгенең Барсай авылында. Монда кайын җиләк җыябыз. Җиләк бик күп. Кышка туңдырып та куябыз, кайнатма да ясыйбыз. Үзебездән артканын сатабыз да әле, диде Фәнзирә Хаюмова. Гомерләр бик тиз узашу, агым сулардай тиз ага. Үкенмичә үткәннәргә, карап яшик тигалыга. Елмай карап бар җиһанга, яратсыннар әле үзеңне. Раббым сиңа ярдәм бирер, бисмиллахтан башла көнеңне. Елмай карап бар җиһанга, яратсыннар әле үзеңне. Раббым сиңа ярдәм бирер, бисмиллахтан башла көнеңне. Кызганмагыз жылы сүзләрне, якыннарга, туганнарга. Мин савабын бирер Раббым, изгелек кылганнарга. Елмай карап бар җиһанга, яратсыннар әле үзеңне. Раббым сиңа ярдәм бирер, бисмиллахтан башла көнеңне. Елмай карап бар җиһанга, яратсыннар әле үзеңне. Раббым сиңа ярдәм бирер, бисмиллахтан башла көнеңне. Яшнәп калык, яшәп калык, тик кунап без бу дөньяда. Маяк булып яшигәле, нурлар чәчеп дөньяга. Елмай карап бар җиһанга, яратсыннар әле үзеңне. Раббым сиңа ярдәм бирер, бисмиллахтан башла көнеңне. Елмай карап бар җиһанга, яратсыннар әле үзеңне. Раббым сиңа ярдәм бирер, бисмиллахтан башла көнеңне. Раббым сиңа ярдәм бирер, бисмиллахтан башла көнеңне. Ринас Шигапов Әлки районында узган Уяв Чуваш бәйрәмендә булган. Быелгы чара танылган чуваш язучысы Петр Хузангайның 115 еллыгына багышланды. Бәйрәм республика күләмендә генә дип аталса да, бирегә Россиянең төрле төбәкләреннән 10 меңлек иҗат коллективы килде, диде Ринас. Ишеттегезме? Авылга фельдшер киләде бит. Әйләнешә килеп киттеләр. Киләләр дә китәләр. Туктале, манасы укыгандай, яшь өйрәнмәгәндәй. Шәһәр кешесе нишләп торсын монда? Китәр. Тормый. Безнең алдарга китә тормый.
Шымыр чәчәк атқанда, язгы матур шакларда, йөрәкләргә дәрт төстәлер, сызылып таңын аратканда. Шымыр чәчәк атканда, хисләр тулып ташканда, ике йөрәк бердәй тибәр, парылап вальс басканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда. Шымыр чәчәк атканда. Кальян гармун тартканда, яшьлек дәрте ташканда, бәхетле парлар кушыла, шымыр чәчәк атканда. Шымыр чәчәк атканда, хисләр тулып ташканда, ике йөрәк бердәй тибәр, парылап вальс басканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда. Шымыр чәчәк атканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда. Шымыр чәчәк атканда. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Җәйнең нәкъ уртасына килеп җиттек. Һәр көннең, һәр мизгелнең ямын, рәхәтен күреп тыйып яшәгез дуслар. Һәммәгезгә күтәренке кәеф теләп, мин Рәфис Калимуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Мәйдан каналы белән бергә булыгыз дуслар.